Күркәм бәйрәм хатирәләре белән Самараға юл алыйк. Бу төбәктә 130 меңгә якын милләттәшләребез гомер кичерә. Тел, дин мәдәниятебезне күз карасыдай саклыйлар. Төрледән-төрле чаралар уздырып, татар данын еракларга таныталар. Самар шәһәрендә Мирас татар мәдәнияте балалар һәм яшь-үсмерләр фестиваль конкурсы үтте. Әлеге чараны безнең төшерү төркеме дә күреп кайтты. Сүз Гөлия Садыйковага. Татар мәдәнияте фестиваль конкурсы Самарда инде 22-нче тапкыр уздырыла. Бүген биредә Самар өлкәсенең һәм Татарстан Республикасыннан килгән балалар, яшь-үсмерләр көч сынашалар. Төрле номинацияләрдә иң элек сайлап алу туры. Ул аерым мәйданчыкларда узды. Номинацияләр төрле: вокал, хореография, уен кораллары, нәфис сүз, декоратив гамәли сәнгать. Һәр берсе татар үзенчәлеген ача, татар йөзен күрсәтә. Без дә конкурсантларның иҗаты белән танышып, үзләре белән аралашып алдык. Бию коллективы, сәнгатьне сөйләү түгәрәге әгъзалары һәм шулай ук җыр, рәсем сәнгате түгәрәгеннән барыбызда җыелдык. Туган якны өйрәнүчеләр, биючеләр, җырчылар барысы да монда килделәр бүген. 4 номинациядә катнаштык. Быелгы фестиваль үзенчәлекле, без гел фестивальнең үзенә киләдерик. Быел конкурс формасында ясаганнар. Без Тольятти шәһәренә килдек, үзебезнең Идел ансамбле һәм яшьләр группасы белән килдек инде. Без җыр буенча, вокал буенча, бию буенча, рәсем ясау буенча килдек без 2нче ел. Былтыр без алып килгәнек зур коллектив, фольклорный коллектив казымәсе. Шул хәтле яратып Самарлар карады ул выступлениебезне безнең. Без бик шат. Йөрисебез килә, биетәсебез килә, картаясыбыз килми. Тагын шунысы игътибарга лаек: Самара шәһәрендә яктылык татар мәктәбе эшли. Әлеге белем йортының яшь буынны милли рухта тәрбия кылуда өлеше зур. Менә бүген дә сәхнәне күбесенчә әлеге мәктәп укучылары кыздырды. Безнең яктылык мәктәбендә бию түгәрәге 1нче класстан алып 9нчы класска кертелә. Һәрбер класс biz сәхнәгә чыгарга тырышабыз. Бүгенге концертта biz 10 бию алып килдек. Фестивальдә безнең мәктәптән балалар бөтен номинациядә катнашалар. Кул эшләрен, балаларның кул эшләрен, декоративно-прикладной творчество номинациясендә катнашып, менә шушы әйберләрне алып килгән идек. Менә бу технология дәресләрендә эшләгән эшләре кызларның кул эшләре. Без инде шул экспонатларны авылларда табып, аларны өйрәнеп, карап, шушы тамбурлы шиге аларга бик ошап, менә шушы эшләрне эшләдек. Ана телем, анам булып, мулаем эндәшәсең. Әнием дә, туган телдә сау сәламәт яшасын. Менә монысы нәфис сүз номинациясе. Катнашучыларның тел байлыгына, матур сөйләменә чын-чынлап сокланып утырасың. Абыйлы энеле Дамир һәм Нияз Минхаҗевлар Камышлы районы Камышлы авылыннан килгәннәр. Балаларга тугыштан инде үзебезнең семьяда, гаиләдә татарча сөйләшергә, татарча моңнарны ишетергә, татар биюләреннән өйрәнергә тырышабыз инде үзебез кулыбыздан килгәнчә. Бу номинациядә катнашты бүген 40 бала. Авторлар арасында безнең классик шагыйрьләребез булган кебек, безнең якташ шагыйрьләребезнең иҗатлары да булды. Бу бик әйбәт күренеш. Быел фестиваль конкурста 340-тан артык бала катнаша. Әйтеп киткәнебезчә, бәйге 22-нче тапкыр үткәрелә. Елдан-ел үзгәреш кичерә, камилләшә бара. Мирас фестиваленең тарихы белән безне Туган тел оешмасының беренче җитәкчесе, шушы бәйгене нигезләүче Азат әфәнде Надиров таныштырды. Карар чыгардык балалар фестивале оештырырга. Шул балалар фестивале бик уңышлы гына барды безнең. Өлкә җитәкчеләре безнең бу чараларны күреп, танып, алар бераз булса да бюджетка акча бирергә керттеләр. Ул безнең төрле атамада бардылар шушы фестивальләр. Балалар фестивале, татар балалары җырлый. Менә инде хәзер 2нче ел Мирас дип Мирас фестиваль конкурсының оештыручыларына келсәк, Самар өлкәсе татар милли мәдәни мөхтәрияте, Самар өлкәсе туган тел татар җәмгыяте,
Самара шәһәре татар милли мәдәни мөхтәрияте, Дуслык иҗтимагый оешмасы, Самара мәгариф һәм фән министрлыгы һәм башкалар. Бу эшләр белән общественный инде 4 ел мин возглавляю инде шул автономия. И вот югатмаска, телне югатмаска, традицияларны югатмаска. Шул өчен тырышабыз да. Аның төп идеясы татар балаларын, аларны бер-берсенә таныштырып, аларга бәйге уздырырга, аларга ярыш уздырырга, шул ярыш аркылы аналарын, аталарын таныштырырга, шул ярыш аркылы татар теле, татарлар монда бар әле дип, татарларның сәнгате дә бар, татарның культурасы да бар, татарларның шигыре дә бар, татарларның җыры да, бию дә бар дигән уйга китерергә. Сайлап алу турыннан соң фестиваль конкурс гала концерт белән дәвам итте. Конкурсантларны Самара өлкә хакимияте вәкилләре дә котлады. Инде җиңүчеләргә килсәк, гран-при 2 иде. Аларның икесенә дә Самара шәһәренең яктылык татар мәктәбе лаек булды. Йолдыз бию театры һәм вокал буенча Әлмира Сәитовага бирелде. Бүген чыннан да менә ул талантлы балаларны күрү ул шу кадәр рәхәт. Һәм инде безнең киләчәгебез өметле дип әйтәсем килә. Һәм рәхмәт әйтәсем килә барлык әйтик инде җитәкчеләргә, шушы балаларның укытучыларына, аларны үстерүдә, менә шундый конкурсларга алып килү ул бик мөһим нәрсә. Чөнки талантлы бала ул конкурсларда гына ныгый. Җиңүчеләрне дә, катнашучыларны да котлыйбыз. Мирас фестиваль конкурсына алга табада сәләтле татар балаларын үстерергә язсын. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Самара.